Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Финиш сызыгында йогышлы аурулар хастаханәсендә капиталь ремонт тәмамлана. Шолда хәрбиләр генә түгел, аларның гаиләләре дә игътибарсыз калмый, алгы сызыктагыларга нинди ярдәм күрсәтелә. Бу бик яхшы хәл түгел. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев Автоград банк белән булган хәлгә нәкъ шулай аңлатма бирде. Исегезгә төшерәбез, 17 июньдә Үзәк банк кредит оешмасыннан банк операцияләрен башкаруга лицензиясын кире алды. Шәһәр башлыгы хакимиятенең читтә калмаячагын һәм кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгы вәкиле белән эшләячәген билгеләп үтте. Аңа вакытлыча хакимият вәкаләтләре йөкләнгән. Будет назначен руководитель, который будет заниматься от АСВ всеми этими процессами. Он после 20 числа приступит. Мы, безусловно, заинтересованы в том, чтобы в рамках существующего законодательства все процессы были выполнены в интересах людей. Я имею в виду и выплаты, и все, что сегодня требуется в таких ситуациях. Шәһәр башлыгы хәбәр иткәнчә, хәзерге вакытта зыян күргән бизнес башкарма комитетка мөрәҗәгать итмәгән. Финиш сызыгында йогышлы аурулар хастаханәсендә капиталь ремонт тәмамлана. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев күптән түгел генә эш тәмамланган Д-блогын тикшерде. Аның белән бергә медицина учреждениесендә минем хезмәттәшем дә булды. Сегодня больница соответствует самым высоким современным требованиям. Инфекцион хастаханәне капиталь ремонтлау 2018 елда ук башланган медицина учреждениенең гомуми майданы якынча 35 000 квадрат метр тәшкил итә. 6 ел эчендә төзүчеләр В1, В2, Б, А һәм Г блокларын тәртипкә китергән. Йогышлы аурулар хастаханәсе баш табибы сүзләренчә, хәзер барлык 6 корпус максималь җиһазландырылган, эшләр административ корпуста Д блогында да тәмамланган. Сейчас наши пациенты, которые находятся в стенах лечебного учреждения, получают максимально, что только возможно. Вот. И по комфорту, и в плане лечения, и в плане диагностики. 2018 елда капиталь ремонтка 2 миллиард 900 миллион сум, шул исәптән медицина җиһазларына 800 миллион сумнан артык акча юнәлдерелгән. Хастаханә республиканың 17 районына хезмәт күрсәтә. Нам нужно будет еще построить, отремонтировать санитарный пропускник транспорта, потому что при особо опасных инфекциях, которые, возможно, поступят, но у нас проходит специальное учение под эгидой федеральных центров, они в обязательном порядке требуют от нас, чтобы такой блок санитарной обработки именно автомобилей, он был. Быелның ахырына кадәр галерея төзү, КППны ремонтлау һәм гаражны реконструкцияләу, аннан санитар пропускник ясау планлаштырыла. У нас по проекту также сделать, как вот этот переход, с отоплением, со стеклением, сгладим вот эти вот подъемы. То есть это уже мы все предусмотрели, чтобы можно было спокойно... Для маломобильных групп и для каталог. И это вот как раз будет зона, где пациенты будут идти на госпитализацию по нозологиям. Все претензии сегодня о том, что в палатах грязно, стены осыпаются, холодно, они полностью сняты. Я как-то говорил, что наступит такое время, что мы эти вопросы решим. Они полностью решены. Ремонт эшләре тәмамланганнан соң янәшәдәге территорияны да төзекләндерү планлаштырыла. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Шолда хәрбиләр генә түгел, аларның гаиләләре дә игътибарсыз калмый, балалар бакчаларына һәм өстәмә белем бирү учреждениеләренә бару бушлай кала. Мәктәп туклануы өчен дә түләргә кирәкми. Һәр бәйрәмдә аларга азык-төлек җыелмалары тапшырыла. Шулай алар өчен кинотеатр, дельфинарий, театрга сәяхәтләр оештыралар. Шулай итеп алар мультфильм премьерасында карый алдылар. Сеанс башланганчы алар белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Эльвира Чечен кушаматлы хәрби хезмәткәрнең хатыны, хәзер аның ире махсус хәрби операция зонасында. Ул хәрби хезмәткә контракт төзегән, мондый кушаматны үзенә очраклыгына алмаган. Ул Чечнядагы хәрби хезмәткәрдә катнашучы. Ул вакытта да читтә калмады, хәзер дә битараф була алмады, ди аның хатыны. Поддержка очень глобальная. В принципе, мы вот на каждый праздник нас не оставляют без внимания. Коробки вот от мэра. К 1 классу ребенка мне помогли собрать полностью. Ребенок вот у меня в лагерь пошел. Денег с нас не взяли тоже, соответственно. Город оплачивает нам лагерь.
колледже дочь учится, также ей подарками, как говорится, ее поздравили. И, ну, чувствуется очень колоссальная поддержка. Спасибо большое. Кристина да рәхмәт сүзләрен белдерә. Ул да хәрби хезмәткәрнең хатыны. Аның ире Батыр Кушаматла. Ул шулай ук хәрби хезмәткә контракт төзеп алгысызлыкка киткән. Ул инде 2нче ел махсус хәрби операциядә катнаша. Гаиләсе аны түземсезлек белән ялга көтә, алар өчен ул герой. Он хочет, чтобы раз его дед когда-то воевал, как бы поддержать страну. Пусть он уйдет уже более старший, а более молодого человека какого-то, как говорится, не заберут, как в поддержку уж нашего народа. Һәр хәрби хезмәткәрнең гаиләсе дә ярдәм ала. Мы вообще решаем какие-то насущные бытовые жизненные проблемы, с которыми сталкиваются у нас семьи военнослужащих. Мы всегда с ними на связи. Сегодня у нас приоритет работы нашей – это семьи военнослужащих. То есть, сегодня время такое. Аларның барлык сораулары һәм теләкләре игътибарсыз калмый дип өстәде Эдуард Фаттахов. Хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре һәрвакыт ярдәмгә өметләнә ала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Җәй витаминнар туплау вакыты иң тәмле сул сезонлы җимешләр һәм диңгез деликатеслары яршалыга Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе кабат килде. Кибеттә экологик чиста сулардан тотылган 35 төрдән артык балык продукциясе бар. Тунец һәм ак балык, нерка һәм әлбәттә Сөләйман балыгы төрләре патша бикәсе Чавыча. Нерка, тунец, ак балык, шоллары яна ерәк көнчыгышның яңа деликатеслары белән сыйлана алалар. Ассортиментта асызлы, кайнар һәм салкын ысул белән ысланган балык деликатеслары. Аеруча популяр булган Сөләйман балыгы төрлеләре патша бикәсе Чавыча. Это хит продажи у нас. Она очень нежная, очень вкусная. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Очень вкусная. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается 7 аминокислотами. Үзеңне кызыл ире бөртекле улдык белән дә сыйларга мөмкин. Тәм-том яратучылары беләләр, ул фосфор чыганагы баш миерчәнлеген һәм күз күремен яхшырта. Шуңа күрә аны алу өчен кабат-кабат киләләр. Я набрал Чавыча. Самый вкусный. Икра вкуснее, чем Чавыча. Постоянно покупатель. Если побольше взял, соответственно, заморозил. Потихоньку достаешь. Ешь с удовольствием. Замороженное лучше режется даже. Я беру именно Чавычу. Я люблю красную рыбу, поэтому я очень обожаю. Я прихожу сюда, когда приезжают ребята. Если побольше кусочек беру, я его разрезаю на мелкие порции в морозилку. Потом в морозилке достаю, размораживается и также нарезаешь на кусочки на бутерброд. Она своих качеств не теряет. Очень вкусно. Көзгө сезон алдыннан витаминнар туплау җиңел һәм тәмле. Ерак көнчыгыш бүләкләрен Green сәүдә үзәгеннән 22 июньгә кадәр сатып алырга мөмкин булачак. Киру урыны автозавод проспекты ягыннан. Яршалда Беларусь ая киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар ая киемнәр тәкъдим ителә. Моннан тыш төрек текстиле дә бар. Күргәзмә Үзәк сәүдә үзәгендә урнашкан элекеге балалар дөньясы бинасында. Белоруссиядан килгән сыйфатлы уңайлы ая киемнәрне һәркем бәяли ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлау мөмкинлеге шулай арзан бәяләр беркемне дә битараф калдырмаячак. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга ая киемен табарга була. Вообще белорусская обувь нравится многим. Мы почему и пришли, вот искали, где еще есть белорусская обувь. Почему-то не нам, может быть, люди не знают еще, не нашли. Вот пока вот единственный магазин, вот мы вернулись опять сюда и все-таки купили здесь. Күргәзмәдә шулай ук төрек текстиле дә тәкъдим ителгән. Монда сыйфат һәм уңайлыкны бәялүчеләрне сөендерә торган төрле үй уңайлыкларын сатып алырга мөмкин. Юрганнар һәм мендәрләр, кровать комплектлары һәм плетлар йомшаклык һәм уңайлылык белән аерылып тора. Вчера по совету продавца приобрел себе подушку. Сказали, что она снимает стресс и дает возможность хорошо выспаться. Думал, что шутят. Но действительно проснулся полный энергии и сил. Решил приобрести себе еще 4 подушки. Себе, маме и любимой теще. Подушки очень отличные, всем советую. Такие комплекты подходят для тех, кто ценит качественный и здоровый сон, ведь от него зависит запас бодрости и сил здоровья нервной системы. Одеяло из комплекта имеет уникальный дизайн стежки. Оно может использоваться как легкое летнее одеяло или как демисезонное благодаря своему дышащему наполнителю. Такие комплекты очень легко стираются вместе с одеялом, а избавят вас от процедуры упаковки одеяла в пододеяльник.
Белоруссия киемнәрен һәм текстильны Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элеккеге Балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 июня. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Ювелирные магазины «Изумруд» принимают лом ювелирных изделий любой пробы на скупку и обмен на новые украшения. При обмене действует скидка на все золото и на все серебро, как при покупке за деньги. В «Изумруде» реально выгодно.